Assalamu alaikum, muhterem millettaşlar, siz Tatarlar tapşırın qarıyısız. Bugün yekşembe hem her vaqtta gışa biz sizden bilen atına davamında bulgan qaybir mühim vaqiqalarını barlarımız. Studiyada min İnsaf Abdullah. Rossiyanın millettaşları biz yaşaytırgan tebeklerindegi xalini, andağı vaziyetini bilu, hem yakından tanışu, aralaşu işin Tatarlardan Federal Milli Medeni Muhteriyeti, Uzenin oturuşların ilimizden türlü ülkelerinde uzdurduğuna matur bir gadetke kirtti. Sonu yıllarda gına olar Sankt-Peterburg, Yaşkarala, Moskova şehirinde, Kırım Respublikasında uttu. Şuşu günlerde gına ilimiz tübeklerindeki Tatar Milli Hareketi liderleri hem Federal Muhtariyetinin Sovet ağzaları Tüben Novgorod şehirine yıldılar. Onda katnaşmışlarının neler bir şey, tügerek üstel yanında nindi meseleler kütarildi. Хәл бер вакытта да җиңел булмаячак, чөнки глобализация бар. Маңкортлык бар. Һәм безнең үзебезнең яшьләребез, һәм ата-аналарыбыз бирәктә урыслаша башлаган әниләребез ягыннан андый хәл бар, хәл җиңел эмес. Әлбәттә бу кыргый канун хәзергә үтмәскә дә мөмкин, әгәр дә без ныклы торсак, аргументлы җавап бирсәк. Федераль автономияның утырышы кайда гына булса да, ул әнә шулай татар теленең бүгенге хәле, аны мәктәпләрдә укыту проблемалары турындагы җитди сөйләшүдән башлана. Чөнки төбәкләрдәге иң дөрес һәм төгәл вазгыятьне бар тик монда урыннардан килгән вәкилләрнең үз авызларыннан ишетергә мөмкин. 28 мәктәп арасында, 22-сендә генә ана теле укытылды. Соңгы 2 елда тагын 4 авылда ана теле укытырга тотынды, ләкин әлдә авыллар бар, кайсыларында ана теле укытылды. Хәзер безнең каршыда иң зур бурыч тора татарлар, мөхтәрият каршында. Балалар белән түгел, аларны әтиләр, әниләр белән эшләргә тиеш. Аларын күңеллә татарлык булырга тиеш. Кулларына тотып балаларын ана телен укытырга теләкләре булсын. Милли республикалардан айырмалы буларак рус теле төбәкләрдә татар теле укыту үзгәрешсез калган. Элеккечә ата-аналар гариза язып атнасына 2-3 сәгать укытыла. Беренче сыныфта 2 сәгать, икенчедән кадәр 9-чыга хәтле 3 сәгать. 10-чыда 11-чедә 1 сәгать. Россия Дәүләт Думасының милли телләренә өйрәнүенә ирекле итү турындагы канун проекты буенча да сораулар байтак булды. Аларга Думаның комитет рәисе, автономия җитәкчесе Илдар Гыйльметдинов аңлатма бирде. Вся наша система образования Республики Татарстан привела в соответствие федеральных государственных образовательных стандартов объемы изучения русского языка. Мин тәкъдим итәм, добровольный дигән сүзне оныторга. Чөнки бу теге телләрне үтәй торган коралны шундый матур сүз белән ябып, имештер без добровольныйга каршы, димәк без принудительный яклый. Бу добровольный дигән сүзе урынына ул не обязательный, ки мәҗбүри түгел дигән термин кертеп, шушыны безне харап итәргә телиләр. Мәгълүм булганча, телләр турындагы канунны кабул итүне Дума күзгә күчерде. Хәзер төбәкләрдә җәмәгатьчелекнең фикерен ирәнү бара. Әгәр дә илдә ниндидер рәнҗетелгән, кимсетелгән халыклар телләр була икән, димәк, бу илнең куркынычсызлыгына яны дигән сүз. Утырыш барышында Татарстан хөкүмәтенең Россия төбәкләрендәге татар автономияләренә бирә торган грантлары турында да сүз күтәрелде. Исегезгә төшерәбез, узган ел Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов үтенече буенча президент Рөстәм Миңниханов аның суммасын 2 тапкырга арттырды. Хәзер аның күләме 10 миллион сумны тәшкил итә. Быел анда 39 оешма катнашкан. Әгәр дә әйбәт барып чыга икән, без мин әзер тагын президентка керергә һәм сорарга тагын өстәмә рәвештә акча тагын да арттырыгыз, менә ничек проектлар әйбәт, менә ничек итеп эшлиләр дип күрсәтеп, тагында сезнең сез язган теге мөмкинчелекләрне тагын да зурайтырга андый мөмкинчелек бар. Федераль автономия үзе дә илебез төбәкләрендәге балалар бакчалары һәм мәктәпләр өчен даими рәвештә һәр төрле кулланмалар, методик пособиеләр һәм сабыйлар өчен мавыктыргыч өстәл уеннары нәшер итеп тора. Бу юлы да илебезнең 40-тан артык төбәгеннән килгән мөхтәрият рәисләре менә шундый меңләгән кулланма әсбәпләре алып китте. Шуннан да соңгы вакытта федераль автономия балалар бакчалары өчен байтак кулланма материаллар бастырып чыгарды. Бу юлы сабыйлар өчен ноталары белән язылган җыр китаплары да тәкъдим ителде. Это уже готовое пособие для вашей работы, да? Потому что, во-первых, песни от 2 лет до 12 рассчитаны, то есть начиная от самого маленького возраста до такого подросткового. И они здесь скомплектованы по темам. То есть, если вы проводите новогодний праздник какой-то татарский, пожалуйста, здесь у вас уже все песни скомплектованы. Даже искать не надо. То есть,
о погоде, о природе, о родине, о маме и так далее. Икенче көнне кунакларны Түбән Новгород өлкәсенең иң зур татар авылы Сафаҗәйгә дә алып бардылар. Алар башта мондагы балалар бакчасы эшчәнлеге белән таныштылар. Бакчаларда сирәк була торган татар көн күрүше музеенда карап сыкландылар. Аннан аларның сираттагы тукталышы авыл мәктәбе булды. Элек 1000-дән артык бала укыган әлеге мәктәптә бүген 4 авылдан 120 бала белем ала. Быелгы сылны 4 татар авылында да мәктәпне 3 татар авылында ябылды. Татар мотлукасында урта мәктәп калды. Шул мәктәптә укый ибары 100-гә якын бала 4 авылдан. Вот безнең менә шул безнең проблемабыз. Илдә нинди генә вазгыять булса да, Сафаҗайда татар теле укытым элек кеше федераль дәүләт стандартлары буенча алып барыла. Атнасына без барлыгы менә 1-нче класстан алып 7-нче класска кадәрле без укытабыз атнага 3 сәгать, 2 сәгать әдәбият, 1 сәгать татар теле. Күчмә утырышта катнашучылар соңрак авыл мәдәният йортында укытучылар, ата-аналар белән эшлекле очрашу уздырдылар. Анда да сүз башлыча мәктәптә татар теле укыту, гаиләдә милли тәрбия турында барды. Әшираттагы күчмә утырыш күзгә Уфа шәһәрендә узачак. Түбән Новгород өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Казанда 5-нче халыкара Нәүрүз театраль белем бирү форумы гөрләп узды. Театр дөньясының төрле яклап иҗат ягына түгел, менеджмент һәм маркетинг технологияларын да яктырттылар. Дөрестән дә, тема һәм бурычлар әйләнәсе киңәя. Шараның елдан ел географиясе зурая, катнашучылар саны арта. Ә чакырылган мөгаллимнәр һәм тәнкыйтьчеләр йолдызлар сыман бу юлы иң якты йолдызлык булдырды. Тулырак Ләйсән Вафина. Казанга Нәүрүз елдагыча 2 мәртәбә килә. Берсе гадәттәгечә 21 март Төрки дөнья яңа елны каршы алганда, икенчесе театр фестивале Нәүрүз башлангач. Быелгы Нәүрүз форум рәвешендә узды. Катнашучылар спектакльләре белән имтихан тотарга дип түгел, студентлар ролендә укырга килделәр. Олысы да, кешесе дә биредә. Бу юлы Нәүрүз аеруча көчле белем бирү мәйданына әверелде. Все из разных городов, из разных какие-то там у них мысли, вот, и мы это во всем этом варимся 4-5 дней, вот, как-то вот, это пролетело вот мгновенно, вот, как будто вот один день пролетел, и вот, вот так стоишь, думаешь, пятый день, как так, почему так быстро? Мне понравился курс, который давала Эльмира Ростиславовна Куриленко по режиссуре, по разбору материала. Это было очень полезно, это было 3 дня по 3 часа и просто масса информации. Россиядән һәм чит илдән иң алдынгы мөгаллимнәр, театр тәнкыйтьчеләре чакырылган иде. Аларның дәресләре 5 көн дәвамында 5 төрле мәйданчыкта узды. Төрки телле театрлар арасында ондай форумнар безнең илдә юк. Абына бер урында шундай шәхестәр Мәскәүдән, Питердан килә бит инде, Вислов, критиктар арасыннан Карась, Маноцков, Яцко, улар мастер-класслар бирәләр, дәресләр үткәрәләр, Альшиц бит инде. Менә Рәсәй буйлап улар бер кашанда, бер кайдала бергә йыйылмайлар. Дөрестән дә, бу мөгаллимнәр дөнья күләмендә меңләгән укучы тәрбияләгән шәхесләр. Аларның дәресен тыңлау мөмкинлеге бәхәссез тәҗрибә. Шәхсән минем өчен бу елдагы форум тагын да кызурак булды дип әйтим. Үзенчәлекле тренинглар бик күп булды. Мин үзем бу форумда, бундай форумнарда катнашырга бик яратам, чөнки үзем өчен ниндидер яңа максатлар куям. Тренинглар без төрле-төрле үткәрәбез. Кыска гына вакыт эчендә ачык дәресләр рәвешендә кечкенә генә спектакльләр дә әзерләделәр. Мне очень нравится, что ребята все хотят заниматься, все с таким удовольствием и с желанием, потому что очень мало времени, приходится в короткое время давать много материала. И материал достаточно сложный, потому что это же не мастер-класс. Я балетмейстер, я занимаюсь пластическими дисциплинами, и это же для драматических артистов непривычная вещь. Но они стараются и очень хотят, они прям хотят, и они впитывают. Они с каждым уроком, вот я вижу все, что я там вчера говорила, сегодня они делают. И это очень важно, когда ты не с нуля каждый день начинаешь. Поэтому вообще мне очень нравится атмосфера, все ходят, что-то все ставят, репетируют, все, какая-то очень творческая обстановка. По-моему, это очень здорово.
Хәр бер катнашучы тыңлаган дәресләре буенча сертификатларга да ия булды. Көптеген сабақтарға қатыстық, режиссерлік сабақтарға алдық, дәріс алдық. Және қойылымдарды көрдік татарша. Өте ұнады, қатты керемет ұнады. Культура, сіздердің культурасы, татардың культурасы мен біздің культурамыздың арасында бір үндестікті байқайсың. Қазақ пен біздің жақын тұратын яқтан. Тілдері болсын, оның әр нәрсенің қайғырғаны болсын, қуанғаны болсын. Оңға табаштарға шынды илхам алып, шынды қанатланып кетесіздер. Қанаттанып кетеміз, міндеттерді қанаттанып кетеміз. Және бұл уақыт біздің жүрегіміздің түбірінде қалат бұл әсер. Қазандағы өткен төрт күніміз біздің жүрегіміздің бұрышында қалат міндетті түрде. Туплаған білімнер нәтижеде яңа қызықлы спектакльдерге әуірлер ме? Мұнысын келесі жылдағы Нәуруз фестивалі көрсетер. Лейсин Вафина, Татарлар, Қазан. Бірінші үмкінне халықара балаларын яқлау күнінде Қазан Милли Мәдени Үзәгінде бүтін дүниядан сәләтлі балалар жиылды. Бұл үшінші бүтін Россия бәхетлі болашақ балалар ижаты интернет бәйгісі татар драматургы Туфан Миңнуллинның ижатына бағышланды. Жеңушілеріні бөлекілеу тантанасынан Роза Диятуллина. Балашақ бәхет илі ол, қияшылы қиял илі, оқ гілілерді ұратылған ұл шырның хәр мезгілі. Бүтін Дүния Татар Конгресі тарапынан ұйыштырылған бәхетлі балашақ конкурсы тәмам. Бүгін біз сізіні әлігі конкурсының жеңушілері білен таныштырырбыз. Бәхетлі болашақ болалар ижады интернет бәйгісі ұл болалар тарафынан башқарылған ижады ішлеріні тәғдім ету үшін дүния көлем мейдан. Бүтін Дүния Татар Конгресінің ресми сайтында әлігі конкурста қатнашырға тілек білдірушілерінің саны 100-ден артып кеткен. Тауыш беру нәтижелері бойынша рәсім, декоратив ғамәлі ижад, вокал, инструментал башқару, нәфис сөз, театр ижады номинацияларында жеңушілер сайлап алынған. Біз талантты балаларды сайлап алдық, жеңушілерді шақырдық. Әлбетте сіздің бұл нарасыларыңыз келешекте татарының мәшһүр шәхестері болып үстінлері деген тілекте қоламыз. Бұйылғы бәйгі тонылған татар драматургы Туфан Миңнулинның ижатына бағышланды. Көрнекілі шәхіс әсәрлеріне негізденіп, ясалған рәсімнер, театрал қойылышлар әр кімнің көңіліне хуш келді. Туфан Миңнулинның қызы Әлфия Юнысова ғайласы есімінен де мақсус бөлек әзірлеген. Балалар һәр бірсі де сәләтлі, талантлы. Искитмәлі матур ішлер бар, хәм анда бетінді біздің декоратив ғамәлі сәңға дресім, хәм шулық вақытта жыр сәңғәтлі ұқу, хәм театрал құйылышлар, үзіклер көрсетілі. Бик матур хәр бірсіне біне қарағанда, хәр бірсін мақтисы, хәр бірсін қуатлисы, шулай енді үстіріп жібәресі келе хәр бірсінде. Әлігі шорада Юра хәм яқын шетелдерден Россия Федерациясы түбәкләрінен, Татарстан Республикасы районларынан хәм шәһәрләрінен 3 яштан алып 14 яшкә қадар балалар қатнашты. Гүзәл Найдионова балалары белән Литвадан ук килгән. Бик яхшы укучы, бик яхшы укучы, аннан укуы яхшы, аннан нурняк алабыз. Минем 6 бала бар. Алар бөтенесе Исагиновта Татарстаннан читтә яшәсәк тә без татар телен өйрәнәбез. Бүгенге көндә һәрбер татар баласы ул сәләтле. Шушы сәләтне аша белергә генә кирәк. Һәм менә бу мәйданчык, интернет бәйге, һәм аның менә нәтиҗәсе шушы фестиваль, шушы безнең татар балаларының сәләтләрен барлау, билгеләү, һәм менә шушы дөнья күләм мәйданга чыгару. Һәрбер катнашучының бүләк белән кайтып китүе бу бәйгенең үзенчәлегедер. Иң күп бал җыя алмаган сәләтле катнашучылар өчен сәнгать әһелләре, иҗтимагый оешмалар тарафыннан махсус бүләкләр әзерләнгән. Дөнья күләм танылган милләттәшебез Альбина Шахимуратованың махсус бүләген аның әнисе Рауза Шахимуратова Фәрит Вәлиевка тапшырган. Менә беләсезме, ул бик матур конкурс, бик кирәкле конкурс дип әйтәм. Чөнки без балаларны үстерәбез. Без әниләр, әбиләр бик зур әһәмият бирешебез кирәк үз телеңдә сөйләшү. Гаиләдә килә ул. Үз телеңдә сөйләшү, җырлашу, бергәләшеп. Менә мин башта менә бу җегетнең әнисе белән һәм әбисе белән таныштым. Алар миңа бик ошадылар. Туган тел, диеп җырлый сабый,
Һәр сүзенең белеп кадерен, тыйып гүзәллеген, газизлеген, изге кешен, ана теленең. Қозан шәһәренең 96-нчы гимназия оқучысы Инже Хаирова бүгенге ана теленә булган вазгыятка үз иҗаты белән җавап кайтарган. Минем өчен бу шигыр бик шундый матур булып чыкты һәм ул татар теленә алабырса үстерәчәк. Инже бик тәсәләтле дидем, чын мәгънәсендә татар җанлы. Татар теленең менә шушындый хәлгә калуына олар татар төркемендә укучы балалар барысы да шын кызгану хисләре белән яндылар, күйделәр. Һәм әлбәттә, без булай гына калдырмыйбыз. Татар мәңге бетмәячәк. Чөнки мондый укучыларыбыз бар, аларның гаиләләре бар. Бәхетле балачак бәйгесенең гран-приына Казан шәһәренең 27-нче татар гимназиясенең Лейсән ансамбле лайык булды. Мондый конкурслар бик кирәк, алар балаларны үстерәләр, сәләтләрен ачтыралар. Роза Дятулина, Татарлар, Қозан. Милләттәшләребез дөнья буйлап сибелгән. Без алар янына сәяхәтләр кылып, булдыра алганча яшәешләрен яктыртабыз. Бүген Болгарияда гомер итүче татарлар белән очраштырырбыз сезне. Софи шәһәренең иң үзәк паркында 4-нче тапкыр Сабантуй бәйрәме узды. Башка мөхиттә яшәп, үз йөзләрен югалтмаган, төрле милли чараларда очрашып, татар рухын күтәрүче милләттәшләребез тапшыруыбыз үзәгендә. Ничек кенә булмасын, Сабантуй безнең иң көтүп алган, яраткан бәйрәмнәребезнең берсе. Һәм ул бар халык өчен дә кызыклы, кадерледер. Чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез сан буенча күп түгел, һәм алар шул илдә гомер итүчеләр белән дус булып, үзләрен танытып яшиләр. Сабантуй бәйрәме исә моның өчен искиткеч яхшы мәйдан. Бик йөрәгем, күңелем шатлана шундый күренешкә, чөнки бу бит инде татар милләтен, татарның гореф-гадәтләрен менә шушы бөтен дөньяга тарату дигән сүз. Шуңа күрә молодцы оештыручылар. Зур эмоциялар, да бик матур. Татарстанда кебе инде. Болгарияда 2000-гә якын милләттәшебез гомер итә. Болгария матур, София шәһәр матур. Но менә үзебезнең кешеләр белән татарча сөйләшеп, чәйләр эчеп, бик күңелле үтә инде. Төрле чараларны үткәрергә булышам, һәм инде Татарстанда төрле чараларда представитель булып киләм. Әйе, София шәһәрендә узган Сабантуйда Татарстан Республикасыннан да бик күп кунаклар бар иде. Бәйрәм кунакларын Казанда туризмны үстерүгә ярдәм итү комитеты директоры Дарья Санникова сәламләде. Продвигаем национальную культуру нашего татарского народа, ну и, конечно, продвигаем город Казань. И помимо организации самого праздника, мы еще сделали презентацию туристического потенциала города Казани перед туроператорами и журналистами Болгарии. Конечно, мы ждем всех на чемпионат мира по футболу, который вот уже скоро совсем состоится и начнется в Казани и в России в целом. Берем сәхнәсендә бөтен дөнья татар конгрессының чит илләр белән хезмәттәшлек итү бүлеге җитәкчесе Ленара Кутеева, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннахановның һәм бөтен дөнья татар конгрессы Казанның милли шура рәисе Васил Шайхразиевның сәламләү хатларын җиткерде. Бугача безнең Болгариядә ике татар оешмасы бар. Ул Варна шәһәрендә безнең фән һәм мәгариф үзәге булса, София шәһәрендә Болгарияның баш каласында татар җәмгыяте. Һәм бүген алар инде менә 4-нче тапкыр татар халык бәйрәме Сабантуен үткәрәләр. Оешма җитәкчесе Әлфия Димитроваға бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты тапшырылды. Очень добрый праздник. Праздник объединяет кунгелле, рехетле и темле. Очень интересует людей татарская кухня, традиции. Огромное спасибо, благодарность высказываем правительству Республики Татарстан, Министерству культуры Республики Татарстан, которые каждый год нас поддерживают, присылают нам артистов. Всемирному конгрессу татар, хурматле итешлер,
Килигиз Болгарияга. Берем бля Болгариядагы Россия элчисинин кеңешчиси Михаил Барилович, Болгариядагы Россия элчисинин маданият буенча кеңешчиси Алексей Новоселов, ЮНЕСКОнун баш саркатипи Искра Андреева, Болгариянын халык депутаты Петр Петров кутлады. Зур рахмет Татарстан артистлар, бик матур ерлер. Салем берип жатырбыз. Келип туруңуз бизге Софияга. Мы из Казахстана, вообще из Казахстана. Татары из Казахстана. Козаннан келген сәнгәт әһелләре Ханты-Манси округындагы Покачи поселогының туған яқ ансамбле Сабан туйының бизәге булды десек дөрес болар. 6-нчы бөтен дөнья татарлар форумында Әлфия Димитриева белән таныштым. И ул безне үзенә кунакка чакырды Софияга. Менә без отпускларны туры китереп 8 кыз Сабан туйына килдек. Бик күңелле. Мне шит жерлерде үзебезнең бәйрәмне үткәрүе иш шуда күңеллерәк. Покачи шәһәреннән безгә бүләкләр дә биреп җибәрделәр бик күп итеп. Күңелле итеп Сабан туйда катнашабыз. Туган якларга кайткан шикелле, чынлап. Гомумән, бәйрәм югары дәрәҗәдә оештырылган иде. Татар халкы башкача булдыра да алмый. Һәр кемгә якты йөз сый хөрмәт. Казан мэриясе туклану буенча идарә вәкилләре милли ризыклар әзерләү буенча мастер-класслар да уздырды. Җыр, моң, бию, Софиядагы Сабан туй яшьләр өчен заманча әзерләнгән дискотека белән тәмамланды. Ләйсәнә Садретдинова, Линара Кутеева, татарлар, София. Хөрмәтле милләттәшләр, бүгенгә менә шулар. Сайлаган юлдан тайпылмый яшәргә язсын. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Исән имин яшәгез.